Тәмсез хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге тормыш ва әдәп тапшыруында мөселман кешесенең нинди булырга тиешлеге хакында сөйләшербез. Хөрмәтле Әнвәр хәзрәт, рәхим итеп әйтегез әле. Менә исраф, хәләл, харам дигән төшенчәләр бар. Менә шуларга әз генә аңлатма биреп китмәссез микән? Аузу биллаһи минаш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Алхамдулиллаһи раббил аламин. Ассалату вассаламу аля расулиллаһи саллаллаһу алейхи ва саллям. Баршагызга да ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Шуннан да ислам динендә һәрбер мусламан кешесе өчен иң мөһим булган әйберләрнең, иң мөһим булган төшенчәләрнең берсәре булып тора менә бу хәләл һәм харам дигән төшенчәләр. Гомумән адәм баласының тормышы дөньяда менә шул хәләл һәм харам дигән төшенчә тирәсендә. Нәрсә соң ул харам һәм хәләл дигән нәрсәне карыйдырган булсак, хәләл ул Аллаһ Тәала адәм баласына дөньяда рөхсәт иткән нәрсә. Булсын ул ризыктан, булсын ул дөнья малыннан, булсын ул сүзләрдән, эшләрдән, уйлардан, фикерләрдән. Әгәр дә Аллаһ Тәала рөхсәт иткән икән аны кешегә, ул хәләл булып шутлана. Харам ул шундый нәрсә, ул шундый төшенчә, ул үзенә шулай ук хәләлнең капма каршысын ала. Булсын ул ризык, булсын ул сүзләр, эшләр, төрле уй фикерләр, гамәлләр, әгәр дә ул Аллаһ Тәала белән тыелган икән, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям белән тыелган икән, ул харам булып шутлана. Һәм шулай ук менә әгәр дә без аны бер кечкенә генә тармагына кирип китә торган булсак, әйтик, бер исраф дигән төшенчә бар шулай ук. Шул хәләл белән харамга да кагылышлы. Исраф дигән төшенчәгә керә торган булсак, исраф аның аңлатмасы чикләрдән чыгу. Күп вакытны әлбәттә без исрафны күз алдыбызга китерәбез, бу ризык яисә мал-мөлкәтне сарыф итүдә ниндидер артыклык чикләрдән чыгу дип күз алдына китерәбез. Ләкин исраф төшенчәсе адәм баласының бөтен тормышына кирип китә. Хәтта әгәр дә без Коръән аятларын карый торган булсак, исраф булырга мөмкин хәтта изге гамәлләрдә дә. Ягъни кеше изгелек эшләгәндә дә исраф булырга мөмкин. Исраф булырга мөмкин хәтта гөнаһлы булган эшләрдә дә. Исраф үзенең күренешен табырга мөмкин. Һәм менә моңа дәлил буларак Коръәндә Ал-А'раф сүрәсенең, Бүлмәләр сүрәсенең 31-нче аятында Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтеп китә: "Аузу биллаһи минаш шайтанир раҗим. يا بني آدم خذوا زينتهم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين" دي الله تعالى. Эй адам балалары ди, намаз укый торган җирләргә килгәндә матур киемнәр белән бизәнегез ди, һәм мин биргән ризыклардан ашагыз, эчегез, ләкин исраф итмәгез ди. Дөреслектә Аллаһ Тәгалә исраф итүчеләрне сөйми ди. Менә монда монда ризык һәм эчемлек турында сүз бара. Монда Аллаһ Тәгалә әйтә: ашагыз, эчегез, ләкин исраф итмәгез ди. Ләкин менә гарәп теленең аның шундый үзенчәлекләре бар. Дөреслектә Аллаһ Тәгалә исраф итүчеләрне сөйми дигән ул бер паузадан соң башлана. Һәм аны муфассирлар, Коръәнне тәфсир итүчеләр монда әйтәләр: Аллаһ Тәгаләнең исраф итүчеләрне сөйми дигән сүзе фақат ризыкта гына һәм эчемлектә генә исраф итүчеләргә кагылышлы түгел ди. Гомумән бөтен исраф итүчеләрне сөйми ди. Әйткәнемчә, исраф гыйбадәттә булырга мөмкин. Менә безнең нык күп таралган гыйбадәтләрнең берсе ул садака, хәйр бирү, ярдәм итү кемгәдер. Шулай ук Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтеп китә: Аллаһ Тәгалә сезгә үсемлекләрнең җимешләрен үстерде ди. Алар инде пешеп җиткәч, сез ул ризыкларны, ул җимешләрне ашагыз ди. Һәм аларны җыя торган вакыт җиткәч, сез мохтаҗ булган туганнарыгызга, факир мискиннәргә, юлда калган кешеләргә өлешен чыгарып бирегез ди. Ләкин исраф итмәгез ди. Дөреслектә исраф итүчеләр алар шайтанның кардәше ди. Һәм алар шайтан исә Аллаһ Тәгаләгә ул гынах белән кире кайтарды ди. Аллаһның биргән ниъмәтләренә җавабын гынах белән кире кайтарды ди. Менә бу аяттан күрәбез, бер читтән караганда
Хайыр садака бит инде, кешегә ярдәм итү. Нинди изгелек бит инде теге. Күп вакытны күп җирләрдә менә кайчан кеше үзенә караганда башка кешеләрне кызганып, хәтта үзен икенче урынга куеп, башкаларга үзен ярдәм күрсәтә икән, без аны яхшы әйбер дип шутлыйбыз. Ләкин Аллаһ Тәгалә монда нәрсә ди? Әйе, ярдәм итегез ди. Өлешен чыгарыгыз ди. Ләкин шул ук вакытны исраф итүчеләрдән булмагыз. Ягъни бүген синдәге булган бөтен мал-мөлкәтне, бөтен көч-куәтне син кемгәдер таратып, иртәгә үзең сузылган кул белән калма ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Иртәгә синең гаиләң фәкыйрьлектә, мискинлектә, мохтаҗлыкта калмасын ди. Син башкаларга ярдәм итәм ди. Шулай ук менә ала торган булса гөнаһларга кагылышлы исрафны, мәсәлән, һәрбер гөнаһка карата үзенең җәзасы бар. Аллаһ Тәгалә аны тыйган дип әйтеп китә. Һәм әгәр дә гөнаһ эшләнә икән, кешенең гөнаһысы аның шәхсән үзенә генә кагылышлы икән, ул вакытны гөнаһның дәрәҗәсе бер. Ләкин әгәр дә ул гөнаһ ачык рәвештә эшләнә башлый икән, яисә ул гөнаһның әсәре башкаларга да зыян китерә башлый икән, ул вакытны кеше чикләрдән чыккан була. Ул вакытны адәм баласы Аллаһ Тәгаләдән генә гафу үтенеп, тәүбә кылып, бу гөнаһларыннан арына алмый. Ул вакытны кешегә менә ул кемгә зыян китерде, ул кемгә үзенең менә бу гөнаһлы эшләре белән тәэсир иткән, гөнаһлы тормышы белән тәэсир иткән, ул кешеләрне төзәтергә тиеш, рәнҗетелгән кешеләрнең гафуын үтенергә тиеш, аларның бәхиллеген алырга тиеш. Шул вакытны аны Аллаһ Тәгалә гафу итә. Һәм шулай ук исрафның бит инде аның сәбәпләре дә бар. Ул каян килеп чыгасың? Аларның менә берсе киң таралганы ул гаиләдәге тәрбия. Бала гаиләдә әгәр дә күрә икән әти-әнисенең кирәк булган, яисә кирәк булмаган әйберләрен алуларын, яисә менә кирәк булган әйберне алганда артыгы белән алына икән ул. Әйтик, бер ризык. Алынды күп итеп, һәм аның бер өлеше кулланды да икенче өлеше ташланды. Мәҗлесләр безнең. Менә күп нык таралган мәҗлесләр, һәрбер мәҗлестә без әйтәбез, бу бит шуны хәзерләнәсез, бу бит исраф була дип. Бер читтән караганда мәҗлес бит инде Коръән укыла, кешеләр, кунаклар чакырыла, туганнар чакырыла, гел изгелек кебек. Ләкин шул ук вакытны кеше әгәр дә моны шул исрафка кереп китә икән, ул гөнаһ эшләгән була. Изгелек эшлим дип гөнаһка кереп китә. Мәҗлесләрдә ул яшерен батырын түгел, андагы хәзерләнгән ризыклар Аллаһ шавәтми бит. Аның күпмесе бозыла, һәм ахырдан ул ташлана каядыр. Бу исраф. Һәм моны бала идә күреп үсә икән әти-әнисеннән. Әлбәттә, ул киләчәктә җиңеллек белән менә шул исрафны эшләячәк. Икенче аның чыганагы булып тора, аның бер әйтик сәбәбе булып тора, кайчан кеше үзенең тормышының бер өлешен җитешмәгәнлектә уздырган. Ягъни анарга җитмәде, кемдәдер булды, анарда булмады. Һәм бер көнне Аллаһ Тәгалә анарга дөнья ишекләрен ачып җибәрде дә, ул кеше менә аның кая чиге бар икәнлеген аңлый алмый кала. Без аны кайсы вакытны күрәбез, кемдер кинәт кенә байып китә дә, ул үзе нәрсә кыланып йөргәнен аңламый, сизми, төшенми. Һәм мондый чиракта да әлбәттә моның да бер сәбәбе дип әйтик, ул гыйлем булмау. Ул гыйлем булмау исрафның нинди начар, нинди гөнаһ икәнлеген гыйлем булмау. Тагын бер чыганак булып тора исрафның ул тәкәбберлек. Ягъни кеше ул булдыра аламы, булдыра алмыймы? Ләкин ул күрде, мәсәлән, кемдәдер бар бер әйбер, миндә аннан да артыграк булсын диеп, үзенең чамасына карамастан ул шул әйберне барып ала. Кредитка керә, анда судаларга кереп, бу әйберне ала. Ул аның юк. Әгәр дә һәм ул анарга мохтаҗ түгел бүгенге көнне. Әйтик, аның сөйләшерлек телефоны бар, сөйләшеп бир, яхшы гына бер көнне чыккан, анда iPhone 6 чыккан. Ул 50-60 мең тора. Аның алган зарплатасы 10-15 мең. Ләкин ул кешеләрдән ким булмаска дип барып шул телефонны кредитка ала. Менә бу исрафның да исрафы инде. Ни өчен тәкәбберләнеп менә бит башкаларда бар, нишләп миндә булмаска тиеш дип кеше барып ала. Һәм тагын бер мәсьәлә менә шул исрафлыкка каршы тора торган, Аллаһ Тәгалә кемгәдер бирергә мөмкин дөньяны. Кечкенәдән бу байлыкта үсергә мөмкин. Ул аның шикләрен дә белергә мөмкин.
Ләкин моны шул исрафлыкка китмәс өчен мөмкинчелеге булган кеше кайбер вакытларны ул әйберне алса да анарга бернинди зыян килми, аның гаиләсенә дә, үзенең булган дөньясына да бернинди кимчелек килми. Ләкин ул үзен тәрбияләр өчен, үзенең тирәсендәге булган кешеләрне тәрбияләр өчен вакытны юк, мин моны алмыйм. Бу миңа кирәк түгел. Мин монсыз да булдыра алам дип, булсын ул ризыкта, булсын ул киемдә, булсын ул бүтән әйберләрдә үзенә тыйым сала белсә кеше, ул вакытны ул үзенең нәфсен, үзенең җанын һәм үзенең тирәсендә анарга карап тора торган кешеләрне тәрбияләгән була. Һәм соңгысы Аллаһ Тәала Коръәндә китерә ул гаилә, хатын һәм балалар. Аллаһ Тәала Коръәндә әйтә бит: "Я әйюһәлләзина аману ку анфусикум әһликум нара", ди. Эй адәм балалары, ди, үзегезне һәм үзегезнең гаиләгезне җәһәннәм утыннан саклагыз, ди. Җәһәннәм утына алып бара торган бер эш ул исрафлык. Аллаһ Тәала бит әйтте, исраф итүчеләрне яратмый диде. Һәм исраф итүчеләр алар шайтанның кардәшләре, аның туганнары диде. Шуңа күрәдән без үзебезнең гаиләбезне тәрбияләгәндә алар теләгән һәрбер нәрсәне аларга алып бирү түгел, бәлки кирәк нәрсәсен аларга кирәк, һичшиксез. Ләкин шул ук вакытны миңа менә бу кирәк, бу кирәк, бу кирәк дигәндә әз генә аны үлчәп билергә кирәк. Һәм үлчәгәндә дә үзең үлчәгәч, үзең аңлагач та аны аңлатырга кирәк. Тегә кай вакытны без бит инде җиңеллек белән юк, моны алмыйм дип кенә дип әйтергә мөмкин. Юк, аңлатырга кирәк. Чөнки моны алсаң, бу исраф була. Моны алганчы бүтән берәр нинди изгелек эшләргә була. Бүтән бер яхшы җиргә бу дөнья мөлкәтне җибәрергә була дип, менә шулай итеп тәрбияләргә кирәк, иншалла. Һәм инде минем мөмкинчелек белән кулланып бер шундый мөрәҗәгать итәсем килә безнең кадерле менә халыкташлар, безнең татар халкын әйтик, бавылларга мәҗлесләр уздырганда, берәр нинди менә шундый дини җыелышлар уздырганда, ризыклар хәзерләгәндә аны артык мул итеп хәзерләмәгез. Менә бит кайсы вакытны кешеләр бит ресторан дигән җиргә дә баралар бит инде. Анда барганда да бит инде кеше үзенә кирәклесен генә заказать итә дә, һәм шуның белән бик матур итеп өстәл алдында утырга була. Ә безнең бит инде мәҗлесләрдә, өстәлләребездә ризык куярга урын юк. Әйе, без әйтәбез, оҗмах нигъмәтләре, оҗмах ризыкларын белән без сыйланабыз бүген дип. Ләкин Аллаһ сакласын, бүгенге көнне менә шул нигъмәтләрне чигеннән чыгып кулланып бетереп, чигеннән чыгып исраф итеп, Аллаһ сакласын, киләсе дөньяда оҗмахтан, ягъни җәннәттән мәхрүм кала күрми. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.